сборный концертлар белән Татарстанда ла, Башкортстанда бик күп урап сыкты. Ул инде иң-иңдәре уларның кәтүк баганай номерларын халык көтеп кала торган. Шул тиклем матур. Это удивительно талантливый шул тиклем человек эве. Аның сәхнәгә килеп сыгуы менән уже ул һине көлкегә настраивать итә торган. Аның күзләре, менә бер инанда филармониянең теге алконыннан карайбыз әйе. Ул күздәр кара кебек күренеп тора торган. Аның шул тиклем менә көчле, эстән килгән талант. Ундай таланттар хәзер юк. Юк. И мөгаен шул 1000 елга бер туа торгандыр мөгаен менә ундайда. Әле тумаган. Һәм әлбиттә рәхмәт ошо йортка, ошо мемориал тактаның куелуы бигрәк тә әйбәт. Уның гомере ошонда үткән. Иң бәхетле минутлары. Элек бит инде гастрольләрдә айлар буе йөри торгайнык, бит инде айлар буе йөри торгайнык. Теге хагынып кайта торгайнык йортка, өйгә, үзебезнең Уфабызды хагынып кайта торгайнык. Помните, теге границаларга килеп кергән, рәхәтләнеп, йырлашып, кайтып керә торгайнык Уфага. Шул ошондай вакыттар безнең булды бит. Шулаймы, Мурзин? Вәкил. Шундай вакыттар бик күп булды. Һәм әлбиттә, ул лайык ошо такта ташка, бәлкем брельефта кәрәк булгандыр. Чөнки ундайлар юк. Ул теге әйтмешләй 5-6 баганайның башына еттем дигән кебек. Менә ул шундай талантлы, шундай кеше булды. Молодец кеше булды. Без менә һуңгы вакыт ул сирләгә силде, уның өенә бардык. Матур квартирага ине. Ләбиб апа белән алар шул тиклем тату, матур яшәнеләр. Ләбиб апа аның өчен шул тиклем кәрәк, терәк булып. Менә ул аның тыл был крепкий. Кызларым, балаларым дип, гастрольдә менә Лилия әйтмешләй, һәр вакыт алар өчен инде һәм дип, инде яратып, хагынып, менә шулай кайта торган. Иң-иңе ул инде иҗади кеше. Күбрәк илә тора башлага, касан сыгып китәбез инде гастрольгә дип, менә шулай гастрольләрне, тамашасыны хагынып. Без әрәк кенә шундай кешеләр бит инде менә. Әле мин дә йөрим бит әле менә. Шул халыкны күрәм, шулар өчен дип, шуларны яратып, менә шулай дип, ул да менә шулай халыкны яратып, хезмәт итте үзенең халкы өчен. Теге хәзерге яшьләр күп, башта күзләрендә доллар или акса, без менә ундай кешеләр иҗат дип, халкым өчен дип, тырышып хезмәт иттеләр. Шулай һәр вакыт ул безнең күңелебездә булса, без әле Алла буйырга яшәйек әле. Улар һәр вакыт безнең күңелдә буласаклар. Урыны озмакта, яни яннәттә булган, рухы шатланып ятһын бүгенге ошо тактаташ өчен. Күптән кәрәгенә әлбиттә. Һуң булһа ла уң булһын.